Соңгы вакытта шит төбәктә яшәүче милләттәшләребез тарафыннан күп кенә китаплар язылды. Аларның байтагы тарихи мирасны барлауга һәм саклауга багышланган. Шуларның берсе тарихчы, язучы, журналист Рәхимҗан Төләшевнең «Татары на берегах Невы» дигән китабы. Яңа китап Бөтендөнья татар конгрессында тәкъдир ителде. Санкт-Петербург шәһәрендә туып, шунда гомер кичерүче автор татар телен, тарихын, гореф-гадәтләрен саклап калу юнәлешендә актив эшчәнлек алып бара. Тарихи мирасны мәңгеләштерү өчен басмалар чыгара. Китап буенча фикер алышуда галимнәр, язучылар һәм күренекле шәхесләр катнашты. Монда бик борынгы чорлар юк инде, чөнки Петербург шәһәренә 300 ел гына, Казанның 1000 ел булса да, борынгы чорларны күрсәтеп булмый. Ләкин татарларның шәһәрне төзегәндә, аның тормышында, вакыйгаларында, авыр көннәрендә, яхшы көннәрендә, шатлык көннәрендә бик роле зур. Шуның өчен бу китапта бөтен чагылган, бу китапта бөтен материаллар. Монда татар оешмалары, татар мәдәнияте, татарның экономикада батырлар һәммәсе дә бу китапта. Бүген шуның турында без сөйлибез.